Елның һәр 365 көнендә диярлек нинди дә булса һөнәр иясе үзенең бәйрәмен билгеләп үтә. Хәзерге заманда бигрәк кызык инде. Без төрле һөнәр ияләренең көндәлек эшен блогерлар видеоязмаларыннан күзәтеп барабыз. Шулай ук меңләгән телесериаллардан табиб, укытучы, полиция хезмәткәрләренең тормышы сурәтләнә. Бигрәк тә прокурорларның хезмәте, аларның эчке халәте режиссерларның игътибар үзәгендә. Кызык уен бу шахмат. Утасың икән яхшы. Оттырсаң да әллә ни куркыныч түгел. Фигураларны тезәсең дә яңадан башлыйсың. Тормышта бөтенләй башкача. Оттырдың икән инде, оттырдың. Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры сәхнәсендә премьера. Яңа режиссер, спектакльнең яңа төре һәм бары тик бер актер. Калган серләрне алар үзләре чишерләр. Бүген Тур эфир студиясында кунакта режиссер Марсель Мәхмүтов һәм Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Гайзуллин. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар? Исәнмесез, хәерле көн. Бик шатбыз сезне студиябызда күрергә. Без дә бик шат бу студияга килүебезгә. Тамашачыларыбыз игътибар иткәндер дип уйлыйм. Менә соңгы вакытта моноспектакль төшенчәсе бик еш ишетелә башлады. Бу инде безнең театр сәнгатендә һәм инде телевидениедә дә ебем. Күптән түгел менә безнең Татарстанның халык артисты Раил Садриев моноспектакль жанрына мөрәҗәгать итте. Шулай ук инде Татарстанның атказанган артисты Данир Сабиров 2 юбилей моноспектаклен куйды. Һәм менә Кәрим Тинчурин театрында шахмат моноспектаклен күрсәтәчәк. Һәм шунысын да ассызыклап әйтергә кирәк, менә бу соң әйтелгән 2 спектакльнең режиссеры сез, Марсель Мәхмүтов. Ни өчен менә әлеге спектакльнең әлеге төренә шуның кадәр зур игътибар? Беренчедән әйтергә кирәк, моноспектакль, сез дөрес әйттегез, бу спектакльдә, бу тамашада бер генә артист катнаша. Күп кенә артистлар бу ничек дип әйтик, хезмәткә алынмыйлар. Ни өчен? Чөнки бу бик четерекле һәм бик читен эш сәгать ярым эчендә сиңа сәхнәдә бер үзең була торып, халык тамашачы игътибарын үзеңә җәлеп итеп торырга кирәк. Шуңа күрә, минемчә, әгәр дә артист һәм режиссер килешеп бу проектка тотыналар икән, димәк, артист та үзенә ышанычы зур һәм режиссер да нәрсә эшләгәнен беләдер дип уйлыйм. Һәм әйтергә кирәк, әлегә бу жанр безнең мәркәзебездә бик каты киң таралмаган, бик күп фестивальләр бар. Безнең дә менә төп максатыбыз шушы спектакльне чыгарып, матур гына уңышлы гына, бәлкем фестивальдә үзебезнең милләтебезне, үзебезнең сәнгатебезне яңгыратырга. Рөстәм, тамашачыларга яңалык булган кебек, сезнең өчен дә менә күпме, 10-дән артык, сез 10-дән артык бит инде сез театрда уйныйсыз, һәм бу сезнең өчен яңалык булгандыр, шулай бит? Әйе, 2003 елдан бирле мин театрда тамашачыга хезмәт итәм һәм бу, менә сез әйтеп үттегез бит әле, соңгы арада бик актив моноспектакльләр, монотамашалар, тик бу әле татар сәхнәсендә барлыкка килмәгән вакытта да, моннан берничә ел элек бу минем башыма кирип утырды. Хыял буларак, хыял формасында гына һәм берничә ел мин моңа килдем. Тәкъдим иттем курсташым, дустым Марсельга. Әйтәм, әйдә син режиссер буласың, мин уйныйм. Шуннан гына башланып китте бу һәм Аллага шөкер, менә пандемияда бераз тоткарларга туры килде. Премьера көне якынлаша һәм бу тамашачы өчен яңалык һәм тамашачы ул килә дә карый, бәяли, я яхшы ди, я начар ди һәм китә. Без моның белән инде 2 ел дәвамында яшибез әлеге уй белән һәм әлбәттә әлеге көндә менә санаулы көннәр калганда премьерага тагын да каушау, дулкынлану хисләре үскәннән үсә, тик шушы яңалык начар йогынты ясамас, начар уйлар тудырмас дип ышанасы килә. Бары тик теге яхшы яңалык булып кабул ителер дип ышанасы килә. Менә беренче сорауга без инде җавапны таптык дип әйтә алам. Шушы моноспектакль турында сөйләштек. Менә безнең инде әле генә тапшыру башында без күрсәтеп киттек видео, сез анда пистолет белән ниндидер куркыныч образда дип әйтик, һәм без юкка гына әйтмәдек, прокурор сүзендә әйтеп алдык. Сез әлеге моноспектакльдә прокурорны уйныйсыз, шулай бит, Рөстәм? Әйе, монсы инде минем теләк, минем хыял түгел. Марсель белән сөйләшкәннән соң, Марсель тәкъдим итте үзенең хезмәттәше, шул күп кенә проектларда бергә эшли торган туташ, сценарист Ләйлә Салахетдинова. Һәм инде ул тәкъдим иткән образ һәм ул менә шу үрелешне, юнәлешне ул тәкъдим итте. Мин укып чыккач та бернинди
уйланусыз кабул иттем, ризалык белдердем. Чөнки чыннан да прокурор хезмәтенә килсәң дә сирәк игътибар ителә иҗади яктан әлеге һөнәргә, әйме? Һәм күбрәк ассоциация прокурор дигәч курку, үстебе ничектер тирли башлайме. Безнең ачасы килә менә прокурорның аның хезмәт урынында һөнәрдә генә түгел, аның тормышында, асылында ул үзендә холкы белән ул гаделлек яклы кеше һәм теге куркыта торган образ түгел, гаделлек өчен көрәшүче образ дип күрсәтәбез Димәк, безне. сез гадел образны уйнаячаксыз, әйеме? Әйе. Шуңа күрә теге кулда корал булуга карамагыз, сез ул бердә куркыныч образ түгел. Әйе. Һәм инде менә тамашачыларыбызны спектакль белән бераз, эчтәлеге белән дип әйтегәндә, бераз гына кызыксындырдык дип уйлыйм. Һәм инде бу урында сездән сорау да яңратасыбыз килә, чөнки мин белән Тинчурин театр актерлары безгә кунакка килгәчтен, алар бер вакытта да күчтән яшсез килми, алар билет белән килә. Һәм инде безнең шушы шахмат спектакленә без чакыру билеты уйнатабыз. Кунаклар, сездән сорау. Арсель Җамилович, Рустам Рифкатович, рәхим итегез. Шушындый сорау булыр. Прокурор хезмәтеннән тыш безнең төп героебыз тагын нәрсә белән шөгыльләнде? Минем өчен дә авыр сорау бу. Монда фантазияны эшкә җигәргә кирәк. Әйе, монда бит күрмәгән килеш җавап бирә алмыйлар. Монда бары тик фаразлап кына, бәлки менә ничектер. Димәк, прокурор хезмәтеннән тыш, әлеге безнең төп героебыз тагын ниләр белән шөгыльләнә, шулай бит? Безнең редакциябызның номерын сез хәзер инде экранда күрәсез, 554 30 51 телефон номерына шалтыратып, үзегезнең фантазиягызны эшкә җигеп, сорауга җавапны сез безгә бирә аласыз. Менә исеме дә бик үзенчәлекле, моно спектакльнең дип әйтик. Минем теге спектакль дип әйтәсе килә, ләкин инде моно сүзен өстәп әйтергә кирәк. Һәр вакытта да шахмат. Шахматта түгел, менә шахмат дип аны сез шах һәм 3 нокта куеп, шулай итеп белгәнсез. Ни өчен? Ни булды бу? Шахмат уенында билгеле бит инде ул тәмамланган менә шах һәм мат йөрүшләре белән, әйме? Һәм безнең тормышта да бу чагыла. Мәсәлән, мин үзем шахмат уйный белмим. Тик аңлыйм, безнең тормышта һәр адым нәкъ шахмат уенындагы шикелле бара. Без бер адымны да уйламыйча эшләмибез, яисә тырышабыз уйламыйча эшләмәскә. Шахматта менә репетицияләрне башлаганда да Марселның миңа әйткәне булды. Шахматны оста уйнаучылар берничә адым алдан уйлап куялар дип. Шулай бит, әйме? Һәм бу тормышта да безнең чагыла. Тормышта безнең матка барып җитмәсен өчен безгә шах кисәтүе була һәр вакыт. Һәм инде без шуннан соң юнәлеш алабыз. Кайсы якка юнәлергә, кайсы якка дөрес атларга, дөрес адым ясарга дип. Һәм шуңа күрә бу һәм һәр кешенең тормышына туры килә әлеге шахмат. Бу очракта бу әйтик прокурор шахмат белән мауга бу сорауга җавап түгел. Һәм аның прокуратура эше дә, прокуратурадагы эшчәнлеге дә менә күзаллап шахмат тактасындагы шикелле бара дип әйтеп була. Әйтергә кирәк тагын өстәп, безнең менә сценарист Ләйлә Салахетдинова да шушы пьесаны язганда каһарманның шушы пьесада каһарманның һәрбер тапкыр алга китүе аның йөреш белән бәйле. Шахматтагы бер йөреш белән. Шуңа күрә безнең спектаклебездә барлыгы үзебез өчен генә инде ул, бәлки аны тамашачы күреп тә өлгермәс. Үзебез өчен 7 төгәл йөреш бар. 7нчесе инде безнең каһарманны әйбәт нәтиҗәгә китерә. Менә афишага күз салсак, анда шундый бер пункт дип әйтсәк тә була инде, аны материаллар туплаучы дигән дип сез Рөстәм Гайзуллинны күрсәтәсез. Димәк, сез ниндидер чыннан да материалларга нигезләнеп эшләдегез, әйеме әлеге спектакль? Беләсез, бу сорауга ничек җавап бирергә материаллар туплаучы. Без ул җаваплыкны Рөстәмгә йөкләдек. Дөресен әйткәндә, без бу режиссер буларак сыман. Без бу эшкә бөтенебез дә алындык. Без күп кенә консультациялар үттек. Әле Рөстәм белән сөйләшкәнгә хәтле дә без Ләйлә белән, сценарист белән күп кенә прокурорлар белән сөйләшеп, менә ничегрәк буласын дөрес юнәлештән без дигән сораулар биреп, күп кенә консультациялар үттек. Прокуратура вәкилләре белән очрашулар, киңәшләшүләр һәм хәтта шунысы кызык, кайбер прокурорлар хәтта шалтыратып, менә шушы әсәрнең чыгасын ишетеп,
Бу чыннан да шулаймы? Чыннан да прокурор турындамы? Спектакль прокурор турында булачакмы? Әйтәм, шулай берничә прокурор шулай кызыксынып, ну таныш прокурорлар дип әйтгәндә, прокуратурада эшли торган кешеләр. Һәм хәтта алар бик кызыксындылар әлеге спектакльнең ничек барышы, аның сценарие, нәрсә турында, бәлки кемдер үзенең киңәшен бирергә ашыкты, кемдер кызыксынып кына шалтыратты. Бу әле спектакль чыкмаган, резонанс һәм кызыксыну инде бар. Премьерадан соң нәрсә буласын әлегә күз алдына китереп булмый. Барысы да яхшы булыр. Хөрмәтле кунаклар, бик зур рәхмәт сезгә шушы иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Сезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, 13-нче, 14-нче һәм 26 апрель көннәрендә Тинчурин театрына моноспектакль карарга килегез.